Поздравляем вас с наступающим 8 марта. Спасибо большое. Спасибо. Лилия Рахматуллина Комсомол урамынан автомобилінде узып барганда, полиция лейтенанты Вадим Белышев патрульдә иде. Нәкъ шушы вакытта Зәйнең Юхиди һәм яшь юл хәрәкәте инспекторлары юлдан хәрәкәт итүче транспорт ирләүче гүзәл затларга чәчәкләр, открыткалар бүләк итте. Күңелле мизгел, бик зур рәхмәт сезгә, ди Лилия Рахматуллина. 8 март бәйрәме көннәрендә Юхиди хезмәткәрләренең машина йөртүче хатын-кызларын тәбрик итеп чәчәк тапшыру гадәте яши. Спасибо большое, очень приятно и неожиданно в преддверии 8 марта. Спасибо, ребята, спасибо нашему ГИБДД. Машина йөртүче ханымнар мондый игътибарга бик хуш калды. Укучы ир балаларның мондый гамәле бик ошады. Без хатын-кыз машина йөртүчеләргә ехшырак шундый игътибар булсын иде, ди Вероника Москова. Быел чәчәкләрне 4нче мәктәп яшь юл хәрәкәте инспекторлары бүләк итте. Әлеге мәктәптә яшь юл хәрәкәте 7 ел гамәлдә инде. С днем рождения, Юит! С наступающим 8 марта! Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Юхиди хезмәткәрләре Юхиди бүлегенә килгән хатыннарга да чәчәкләр бүләк итте. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.